Бергәләп җыябыз тюркскийларны, башкортларны. Ну, киләчәктә алар бу уйларны да уйларлар дип, мин аларга уже әйткән бар. Без аларны чакырдык Мәскәүгә. Безнең Мәскәүдә бар шундый клуб, безнең инде тюркский халыклар белән. Шулай итеп бик менә сайт ачыла, 50 кеше анда, безнең группа. Ну, менә мин карыйм да, позитив кешеләр. Позитив шундый менә яхшы җегетләр монда, дәртле, иманлы җегетләр, рухлы җегетләр. Шулай булгач, безнең киләчәктә өмет тә бар, эш тә барыр, и бөтен нәрсә яхшы булырга тиеш. Форум 2 көн дәвам итте. Милләттәшләребез Воткинск шәһәрендә, башкалабыз Ижау каласында экскурсиядә булдылар. Очрашулар Ижауда Җәмигъ мәчетендә дәвам итте. Мөфтинең ярдәмчесе Фәнзил хәзрәт мәхәллә тормышы, шәһәрдәге мәчетләр тарихы, аеруча Җәмигъ мәчете янындагы ике катлы бина урынында агач мәчет булуын, аны ата-бабаларыбыз башка урамнан бер төндә күчереп утыртканнарын да бәян итте. Кунакларны мөселман гаиләләреннән балаларны укыту өчен мәчет янында төзелгән Гармония мәктәбе белән Салават Мөхәммәтшин таныштырды. Ул мәктәптә төрле проектлар өстендә эшли. Кунакларны спорт залда төрле секцияләрнең уңышлары белән таныштырды. Биредә мәктәп укучылары гына түгел, тирә-юньдәге яшьләр өчен дә ишекләр ачык булуын билгеләп үтте. Эшкуарлар мәктәпнең классларын да карап чыкты. Уку һәм тәрбия планнары турында сорашты. Мәчеттә эшкуарларны Казан егетләре кызыклы проектлары белән таныштырды. Бу шәһәр һәм авылларда мәчетләрне төнлә яктырту проекты. Алар ел дәвамында Татарстан авылларында 31 иман йортларында яктырту җайланмаларын куйган. Егетләр шулай ук авыл мәчетләренең тарихын да булдыра. Әлеге проектка безнең 2 елдан артык, чын-чынлап эшли башлавы гына ел ярым. Алып барабыз аны бүгенге көндә без команда белән. Мәчетләрнең манараларын яктырту бөтен Россия проекты, дип ассызыклап үтте Бөтендөнья татар конгрессы вәкиле Фәрит Уразаев. Россиядә 400 ләп татар авыллары исәпләнә. Аларның һәрбересендә мәчетләр төзеп, яктыртып тору безнең бурыч, диде Фәрит әфәнде. Татар авыллары 20-дән артык дип беләм мин. Ә сез яшьләр бизнесменнар, кайберләрегез үзегезнең туган авылында, ә кайберләрегез үзара сөйләшеп, просто һәрберегез бер авылның мәчетен киләчәктә үз өстенә ала ала. Һәм аны яктырта ала. Бер заман Удмуртиядәге татар авылларында бөтен мәчетләрдә төнлә маяк булып күренеп торсалар, юл буеннан узган кешеләргә дә, авыл кешеләренә дә ул яңа формат, яңа мөмкинлекләр, яңача кабул итү булачак. Әлеге форумның эшенә милләттәшләребез югары бәя бирде. Россия күләмендәге оешма үз эшен җайлап, уңышларыбыз күп булыр дигән фикерне җиткерделәр Мордовиядан килгән эшкуарлар. Төрле регионнарда татар эшмәкәрләре татар халкын телен саклап калу өчен бик күп эшләр башкара. Бу хакта форумда катнашкан һәр милләттәшебез җиткерде. Бүген сезнең игътибарыгызга Мәскәү татарлары штабы башкарган шундый бик мөһим эш белән танышырга чакырабыз. Алар «Үз җиремдә, үз телем» дип аталган китап бастырып чыгарды. Ул «Милли йортыбызны саклыйк» дигән девиз астында дөнья күрде. Китапта татарлар күмәк яшәгән Россия төбәкләре һәм чит илләрдә гомер итүче галимнәр, милли хәрәкәт вәкилләре, төрле тармакларда хезмәт куючы милләттәшләребезнең мәкаләләре, шигырьләре урын алган.